Интернет һәм Instagram ярдәмендә танылу һәм акча эшләү. Блогерлар хезмәте тулы бер индустриягә әверелеп бара. Татар дөньясында әлеге тармак киң үсеш алганмы? Эфирда таяну тас тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңле кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Менә безнең Ринат тикшереп тә алды инде әлеге төймәләрне. Татар блогерлары турында сөйләшкәнче мондыйрак сорауга җавап бирик әле. Бармы ул татар блогингы һәм аның белән акча эшләп була микән? Ничек уйлыйсыз? Булмаса, бу егетләр басып тормаса инде монда. Татар блогингын менә кызык-мазык белән татар малай булдырып яшиләр ичинде. Акча эшләр. Дөрестән дә баядыгызмы сез, Ринат, әлеге тармакта акча эшләп? Акча эшләп була, ләкин яшәп булмый. Ник дисәгез, хәзерге вакытта мин, мәсәлән, машина белән йөрим, әти бүләк иткән, ипотека түлим, телефонны кредит калдым. Шуңа күрә кредит түләрлек акча бар, менә шулай дип әйтәм. Ниндирәк акчалар эшләргә була? Мәсәлән, бары тик блог алып барып кына безнең җирлектә дип әйтик, Татарстанда акча эшләп була микән? Мин инде әйтеп китәсем килә, бер кешегә дә теге менә яшьләргә дә шулай киңәш итмим инде, мәктәп укучыларына да киңәш итмим, инде киләчәктә теге үзләренең киләчәген блогерлык белән генә бәйләп, инде мин блогер гына булам, блогерлык белән генә акча эшлим дигән нәтиҗәләр ясап үзләренә, теге андый үрнәк алмаска һәм инде үзләренә берәр профессия һөнәре, профессиясе иясе булырга. Инде бу блогерлыкка ничектер теге үзенә күрә бер хобби буларак, инде үзеңнең вакытыңны бушка үткәрмәскә, теләсә нәрсәгә сарыф итмәс өчен вакытны файдалы итеп үткәрүгә һәм шулай инде әзрәк финанс яктан да күтәреп булырга дигән нәтиҗәләр чыгарып, инде блогерлыкны шул ният белән генә алып барырга кирәк дип саныйм. Килешәсезме икән, Данил? Мин булыр идем татар мәйданында блогинг һәм русларда. Мәсәлән, русларда блог белән генә акча эшләү бик таралган җирдә дә була. Кайберләренә карасаң, анда миллионлаган машиналарда йөриләр, фатирларда торалар, һәр вакыттагыча сәяхәт итәләр. 5 яшьлек кыз хәтта миллионлаган акча эшли. 5 яшьлек кыз, әлбәттә, ул үзе монтажлап чыгармый, әти-әнисе алалар, шушы кызларын пиарлыйлар, бер образ ясыйлар һәм миллионлаган акча эшлиләр. Татарда мондай бер бик юк. Мәсәлән, менә безнең проектлар алар шулай ук теге матбугат рухсаларындарак эшли торган чипчиста блогинг түгел. Менә егетләр дә чипчиста блогер булсалар да акча эшләп булмый диләр. Ниндидер проект кысаларында, бәлки блогерлык белән акча эшләп буладыр Татарда, проект кысаларында. Бар микән ул андый кешеләр гомумән? Ничек уйлыйсыз? Татарларда нәкъ менә шуның белән генә дөнья күрүче, шуның белән генә көн итүче булат. Аның белән генә көн итүче кешеләр юктыр дип уйлыйм. Шулай килешәм, менә нидер проект кысаларында, әгәр дә син видеолар төшереп, сиңа түлиләр икән аның өчен, син әлбәттә акча эшли аласың. Булай, менә мәсәлән, үземнең мисалны китерсәм, YouTube'та мин төшерәм YouTube өчен видеолар, минем аннан акча керми бөтенләй дә. Чөнки минем беренчедән җитәрлек язылучыларым юк. Икенчедән, видеосына карап, теге караулар төрле инде, менә төрлечә килеп чыга. Видео язманы, аннары дәвам иттерербез. Бүген мин сез белергә тиеш 10 татар гыйбарәсе турында сөйләячәкмен. Ярый, күп сүз беләсез. Киттек. Беренче гыйбарә. Бер килеш. Яисә бер көй. Артык яңалыкларыгыз булмаганда, хәлләрегез бер көйдә барганда, шулай дип җавап бирә аласыз. Мәсәлән, салам, ни хәлсез? Салам. Бер килеш. Үзендә. Менә бу бәлки Данил әйтеп киткән ил күләмендә һәм Татарстан күләмендә булган акча эшләү мәсьәләсе, ул руслардан ничектер кабатлауга әйләнеп кайту белән дә бәйле түгел микән? Ничек уйлыйсыз? Килешәсезме? Кабатлау ул гадәти әйбер. Мәсәлән, сез беренче каналдан Поле чудес карыйсыз икән, аны руслар уйлап чыгармаган. Шулай бит, башваткычны кабатлый, мәсәлән, Поле чудестан, Поле чудес кабатлый Америкадан яки көнчыгыш каналларынан бу кабатлаудан бер кая кача алмыйсың. Һәм менә Булатның видеосын карап алдык. Булат, кем өчен чыгарылган видео? Нинди аудитория өчен бу? Һәм ниндирәк максатлар күз алдында тотып башкардың син буларны? Күргәнегез анда минем бу видеода ике телгә тәрҗемә иде, рус теленә һәм инглиз теленә. Әмма мин шулай ук хәзер татар субтитрларындагын өсти башладым. Теге татар телен аз-маз белгән, әмма сөйләшә алмаган кешеләр өчен төп аудитория шул безнең әлегә. Менә теге шәһәр татарлары әйтегән ниме, татар телендә комиссия яшә алмыйлар. Менә алар төп аудитория. Аннан соң мин инглиз субтитрларын өстәп, аудиторияны киңәйтергә телим инде. Чөнки менә аның форматы, минем видеоларның форматы, менә чит ил видеоларының форматына тәңгәл килә инде. Мин шуларны күреп, шулардан илһамланып төшерәм бу видеоларны. Ничә карау җыя? ВКонтакте төркемендә әйдә проектының нейін алсақ еме, статистикасын алсақ, анда 70 мыңға қадар енді міне. 70 мыңнан артты, бірінші видео 72 мыңнан артты қазір. Ютубта?
YouTube'та үземнең каналга да куям, анда 300 караудан да артмый бер айга. Менә видеоның сыйфаты ошады микән, Данил, сезгә мәсәлән? Монтаж ягыннан титрлары, шрифтлары бик кызык. Ошады, әмма менә очраклы түгел, менә ВКонтакте күп карыйлар, ә YouTube'та әз карыйлар татар видеосын, әйме? Бу ничек эшләнә? Мәсәлән, русларда Юрий Дудьлар баранда, әйме, миллионнаган карау җыя торган. Алар ничек карала? Әз генә видеоны эләләр, видео карауны актив рәвештә тиз җыя, һәм YouTube аны үзе тәкъдим итә башлый, башка кулланучыларга рекомендация диләр, әйме? Ә татарда бу эшләми. Мәсәлән, татар видеосын YouTube'ка элеп куясың, аны тиз арада, мәсәлән, 100 кеше карады икән, YouTube аны алга таба сөйрәми. Шуңа күрә менә татарлар YouTube'та бик авыр популярлаша, нәкъ менә шушы техник сәбәпләр аркасында менә Илнас килешми. Мин килешеп бетмим, ни өчен дигәндә, мәсәлән, минем шулай үземнең YouTube каналым бар, һәм мин анда чагыштыру өчен әйткәндә, менә мәсәлән, кайбер видеолар шулай ук 500 мең шундый гына караулар җыярга мөмкин. Әйне мәсәлән, кайбер видеоларны карасак, анда шулай ук 100 мең караулар җыйганда видеолар бар менә. Рәттән куйсаң да ул видеоларны, бу бит инде килеп чыга, бу видео рекомендацияга башка кешеләргә чыккан дигән сүз. Минем бит анда 100 мең караучы юк, тик видеоны 100 мең кеше караган. Гадәттә YouTube-та YouTube ул үзе хәзер генә менә бетә башлады ул андый күп караулар җыю. Әгәр дә менә моннан 1 ел элек, ягъни менә бу ел башында киткән видеоларны минем карасак, анда шулай 50-шәр мең, 40-шәр мең просмотр җыйган видеолар бар. YouTube ул үзе Ул менә хәзер кими башлады. Шул видеоларның бер үрнәген карыйк, аннары фикерләшүне дәвам иттерербез. Hey, сәлам дуслар. Әлеге чыгарылышта 7 миллион сумлык логотип, 18 миллион сумлык Шыршы Акбарс хоккей клубы уенчыларының хезмәт хакы һәм виртуаль чынбарлык күзлеге киюче сыерлар турында тулырак белерсез. Әйдәгез, башлыйбыз. Сезнең белән мин Илнас Кызыкмызык. Киттек. Беренче яңалык безгә Петербургтан килеп иреште. Питерда шәһәрнең яңа туристик логотипы ясалган һәм инде әлеге логотипны ясарга 7 миллион сум акча тотылган. Мондый төр видеоны күп карыйлармы? Лайклар күп җыямы? Эс карыйлар. Ни өчен? Менә мин чагыштырмача инде үземнең ясаган контентлар буенча мисал итеп китерә алам. Әгәр дә берәр теге кызыклы видеолар кертсәң, приколлар төрле менә шундый юмор стилендәге видеолар кертсәң, андый видеолар бик күп караулар җыя. Менә шундый яңалыклар форматындагы видеолар кызганычка каршы бик күп җыймыйлар. Ни өчен икәнен аудиториясы, YouTube'ның димәк аудиториясы шундый инде. Һәм андый төр әле гомумән алганда юморны караганнан соң татарда бөтенләй юмор бар микән дигәндерәк тә сорау туарга мөмкиндер әле. Унча ташы бар. Ансы инде бөтенләй башка мәсьәләдер. Ул блогинг белән бәйләми. Азат, сез шундый сорауды да теге безнең татар видеолар турында сөйләсәк YouTube'та, безнең ниндер максимум бармы соң менә татар видеоларның вообще за все время ниндер видео максимум җыйган просмотр. Белмим. Татар клипы. Мин алтын дигән. Ну, ул татар блогерларына саналамы дип Фәрхатның видеолары бик күп җыядыр инде. Карауларны алган. Беренче урында татар җырлары, әйме? Элвингрыйлар бик күп, Гүзәл Уразовалар күп, менә анда Тимаевлар. Аларны күп карыйлар, һәм аларны татарлар карый. Татар телле, рус телле татарлар карый, һәм бер никадәр рус телле кешеләр дә карыйдыр. Мәсәлән, җыр бит инде, менә без инглиз теленнән карыйбыз бит. Нәкъ татар телле контент белән, сөйләм контенты белән ниндидер уңышка ирешкән менә Фәрхат бар иде, Илнас дөрес әйтә, анда да караулар саны күп иде, һәм комментарийларда да язалар иде. Я ничего не понял, но прикольно дип. Дөрестән дә шулай. Киртәләр бар микән татар телле контентка? Мәсәлән, русларга яраган әйбер безнең өчен менә тыелган һәм ниндидер шикләр бар дип әйтеп буламы? Андый шикләр дә бар, менә без бит инде карап эшлибез диләр өчен карап русларны карыйбыз да, үзебезгә татарча эшлибез дип әйтәләр инде. Менә без сүгенүләрне кертергә тырышалар. Шамый инде халыкка, ләкин ул бит YouTube өчен дизлайк булса да, ул лайк булып санала. Безнең менталитет башка төрлерәктер, бәлки кабул итү манерасы дип әйтик әлеге видеоларны һәм сүгенүне киресенчә менә сез әйткәнчә аны бәлки әйтәләр бит кара пиар, шулай ук пиар дип аны дизлайклар шулай ук популярлыкны арттыра дип. Менә бәлки проблема да шундадыр безнең. Проблема шунда, безнең татар халкы YouTube'ка бөтенләй керми. YouTube'та эшли башласаң, сиңа барыбер ничектер урыс телендә эшләргә кирәк. Ике телне каратып. Аның шул ягы бар, аннары мәсәлән күп кенә кешеләр YouTube'та теркәлмәгән, регистрация итмәгәннәр инде. Алар карыйлар даган, лайк та куя алмыйлар. Лайк та куя алмыйлар алар, һәм инде караулар даган просмотр булып язылмый инде бу чиракта. Әгәр дә алар теге YouTube'ка теркәлү итмәгән булсалар. Кешеләр дә бар, ядан. Менә караулар җыеп булмый дигәннән. Бар Фәгыйлә исемле татар блогеры 2 ай эчендә 6000-нән артык подписчик җыйды YouTube'та. Мин аның белән сөйләштем, мин әйтәм, ничек җыя алдың?
Бер кайда бер нәрсә түләмәдем дә, реклама да бирмәдем, бер нәрсә булмады. Ничек таралды мин әйтәм. Менә аның халыкчан видеолар, монтажда юк сезнеке кебегәйме? Нәрсәләр күрсәтә ул анда? Анда ул күрсәтә, мәсәлән, бер татар баяна хатын кирәк, шуннан кичкенә генә интервью ала. Ниндидер дини темага бик көндәлек әйберләр, бик халыкчан әйберләр. Карап булмаслык видеолар. Карап булмаслык видеолар. Менә шунда да булган кеше карый Карак җиган шул мәсәлән бер әбидән интервью алган инде. Ул әби аркасы белән утыра, йөзендә күрсәтми, теге дөньядан кайткан. Менә шул турында сөйләшеп утыралар һәм инде ул менә YouTube'та 100 меңнән артык ялышмасын карап Ничек җыйган аңлыйсызмы сез аны, ничек җыйганын? Кликбейтме, кликбейт. Кликбейт түгел. Бер-берсеннән татарлар WhatsApp группалар аша тарата. Татарлар бар WhatsApp'та, бөтен татар, әйме? Алар утыралар группаларда, дуслары бар, һәм шулар аша менә шушы сылтаманы җибәреп, YouTube сылтаманы шул просмотрлар бирә. Татар блогерлары күп акча эшли икән, моны без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянык тастапшыру без бүген татарның популяр блогерларын җыйдык. Димәк, әгәр дә алсак инде без матди күләмне һәм финансларны күпме акча эшләп була? Әгәр дә менә синең подписчикларың ялгышмасам хәзер ничә меңгә җитте инде? 120 мең. 120 мең. Ул бит инде барыбер шактый зур күрсәткеч. Күпләр өчен әле ул хыял булып та тора 120 мең язылучы җыю. Күпме акча эшләп була? Күпме акча эшләп була? Бу сезонына карап. Мәсәлән, яңа елдан соң акча эшләп була, яңа елга кадәр эшләп була. 14 февраль, 8 март, 23 февраль, чөнки самозанятелар әйме үзләренең товарларын тәкъдим итә. Шул вакытта җәй көн эшләп булмый. Тулы сон кызык булса, мәсәлән, елына 100 меңгә җитми инде ул. Менә эшләп була елына. Видео язма карап алыйк, Ринатның да шулай гына дәвам иттерербез. Мин дә төшә башламыйм менә. Авылда безнең кар. Гуси га-га-га. Мотор ха башына төшә, кара. Кара башына төшә. Күбрәк гадәти тормышны чагылдырырга тырышасың син. Һәм кемнәр өчен кызыклы бу? Нәрсәләр язалар, ничегрәк кабул итәләр? Нигәдер телевизорны карагач әленчек моңсу булып китте. Бу телефоннан икенче кызыграк, монда жалко булып киттеме. Беренчедән кеше бит минем контент ортынан керә, минем тормышны карыйсыклары киләме? Мин икенче темага матур сыйфатлы видео куйсам булат кебек, аны кеше карамый. Мин Илнас кебек куйсам кеше карамый. Шуңа күрә элегрәк куя алыйдырым, тегендейне, мондыйны хәзер инде аңлыйм. Тормыш, авыл тормышы, гади тормыш, артистлар белән таныш булгач, артистлар тормышы, шуңа күрә гел ул темага гына видеолар төшерәм. Димәк, ни өчен карыйлар, Данил, Ринатны? Әйтергә кирәк, җыелган кешеләр арасыннан бердән-бер Ринатны гына Татарстан президенты Миңнеханов укый. Ни өчен карыйлар? Менә нәрсәдә аның үзенчәлеге дип уйлыйсың? Мин белмим, ул гади генә әйберләр элә. Һәрбер кешене аңлап булмый. Менә сез әле генә әйттегез, Фәгыйләне әллә нәрсәләр, әллә ничек карыйлар соң дип. Мин аңламыйм, мәсәлән. Ринатны ни өчен 120 мең мин аңламыйм. Ринат кебек төркемнәр алар. Тормышын карарга ярата бит кешеләр. Домбанысыга яши. Андый кешеләр күп бит инде ул, мәсәлән, аның кебек. Ринат, мәсәлән, тормышчан әйберләр ул да төшерә. Дусларым, матурларым дик һәр постта әйтә. Дусларым, матурларым дигәнне күрәсең, кеше ошатадыр инде. Һәр кешенең үзенең аудиториясы бар. Һәм без аны аңламаска мөмкинбез. Менә мин мәсәлән каяндыр ишетәм, әле инде анда Саша Спилберг диләр, YouTube'та. Ул минем аудитория түгел. Ул ниндидер подросток кыз, яшүсмер кыз, әмма аны кирип карарга кирәк. Ни өчен аны карыйлар? Теге кызыксыну өчен генә булса да, шулай бит. Һәм башлангыч этапта торган блогерлар өчен дә мәгълүмат биреп китик әле. Менә әгәр дә миңа күпмедер дәрәҗәдә акча керсен өчен, минем караулар күпме булырга тиеш, һәм минем аудитория, язучылар күпме булырга тиеш икән? Минем менә монда аудиториям иң кечкенә булырга тиеш. Слушалсың өчен. Мин 1500 подписчик булганда инде акча эшли башлаган идем. Күпме керә менә анда? Әкренләп керә башлыймы инде? Әкренләп керә башлый әлбәттә. Башта бартер белән эшлисең инде. Аннан соң бит аудиторияның нинди качествосы булу, сыйфаты кирәк. Менә сине тыңлыйлар икән, синең арттан баралар икән, синең подписчикларың, димәк, син эшләргә ярый. Менә никадәр эшлисең дип сорадыгыз сез монда. Менә Ринат дөрес теманы кузгалтты, самозанятый дигән нәрсәне. Шундай тоже мин Яшьләр парламентының рәисенең урынбасары буларак, шундай сорау туды, бу самозанятость ничектер булыша микән блогерларга күбрәк акча эшләргә юк микән? Без бит инде Татарстан Республикасы 4 регионның берсе, кая шундай эксперимент уза бу елны. Шундай сорау сезгә блогерлар, сез бит инде безнең
Мин самозанятый булып эшлим. Миңа киләләр икән клиентлар, сорыйлар икән, кирәк миңа шулай официально булсын өчен дип әйтсәләр, әлбәттә мин чек бастырып җибәрәм. Бу сезгә булыша дип әйтеп була инде. Әйе, әлбәттә. Лейләнең дә видеосын карыйк, нары дәвам иттерербез. Сезгә эш бармы морызмыга да? Бу минем блог. Лайклар куйган тумас, комментарийлар язырга да. Бу системаны беләсезме сез? Менә без хәзер саат 4-тәгән төшерә башладык. Әйтегез әле, тәүлек нуктасы тапшыру нинди? Безнең тапшыру да кергән монда, һәм тагын бер мәгълүмат җиткерик әле. Яңа алдыннан ТНВның Instagramдагы рәсми аккаунтында да язылучылар саны 100 меңнән артып китәчәк. YouTube'дагы видеолар миллионлаган карау җыя икән. Менә безнең дә мактанырлык саннар бар. Әле күптән түгел эшли башлаган социаль челтәрләр һәм ТНВның иң күп язылучы җыйган аккаунты рус түгел, әнә менә татар телендә икән. Һәм монда да билгеле бер үзенчәлек бардыр. Файдалы яклары күп. Шулай ук дип әйтергә кирәктер, блог алып баручыларның күпләр кызыга. Менә булар матур гына салоннарга йөриләр, бушка, мәсәлән, чәч кистерәләр, бушка ошыйлар, бушка тагын нәрсәләр эшлиләр дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Мәсәлән, акча ягын карамасак, бартер дип әйтик һәм үзеңә файда алу ягынан Илназ. Бу Ринатка күбрәк бу сорау туры килер инде, ул бартер белән күбрәк эшләгән, мин дә үземнекен генә әйтәм. Теге бартер белән күбәй бер тәкъдим итә башлар икән, уйлыйсың, бу миңа нәрсәгә инде ишек белән тулды бит инде дип уйлыйсың да, кайбер чакта теге каршыда килгән чаклар була инде, алмаган чакларда инде акча белән сораган чаклар. Булай, мәсәлән, ашарга берәр кая чакырсалар анда, яки инде шул ук берәр ниндидер оригинал бүләк яки шундый берәр тәкъдим итсәләр, әлбәттә инде ризалашабыз. Нишләп ризалашмаска? Шул теге кайбер чакта инде әйтәм бит, уйлыйсың, утырасың, бу шуп бит инде, нәрсәгә шулай күп кирәк инде, ит улды бит инде. Аннары шундый чакларда инде каршы киләсең инде, кирәкми дисең. Реклама сораучылар күпме? Һәм реклама сораучыларны да сез барысын да аласызмы акча эшләү максатыннан? Әллә шулай ук иләк ашагына уздырасыз микән? Ринат. Иләк ашагын уздырабыз. Кемнәргә юк дип әйтәбез? Илназ, кемгә юк? Беренчедән инде алкоголь, анда кафелар, кальянныйлар, банкалар мин рекламировать итмәйме. Сәясәт, религиозный темага ул темаларга мин куймыйм. Мин ул табу, мин куймыйм. Ниндиләрне куям? Сабын ясый, яйме? Сетевойны куймыйм әле. Мин сабын дип мин әнинең рекламасын әйттем әле. Сабын шул сетевой бит түгел сорайны. Әйе, шуңа әйтәм, мин аларны куймыйм. Менә Илназ әйтмеши, менә искәршәм бартыр. Менә безгә сиңдә бар ул күрсәт бартыр белән. Менә мондай сәгать бирәләр. Мин мәсәлән ябарга кирәк иде. Тәкъдим иттеләр. Мен әйтәм, минем сторис мәсәлән 1000 ярым дим. Әйтәм, монысы кыйбатрак тора дим. Әйтәм, ничек телисез? Менә моны бирделәр, әйме. Кайбер чакта менә бартыр дигәч, Илназ әйтә, мин куймыйм ди, мин кайбер чакта куям, миңа да шуп кирәк түгел. Ләкин кешегә булышасы килә, ул мәсәлән эшең башлаган гына. Бәлки минем әйтүдән соң продажалар булыр, аннан соң барыбер ничек дип әйтәм, кеше бизнес ачып җибәргәндә гел да дисәләр, бар аның күңеле бар, гел юк дисәләр, ул кызык түгел. Булат, сезгә реклама белән киләләрме? Юк, миңа гомумән дә мондай тәкъдимнәр килми, чөнки язучылар саны күрәсең җитәрлек түгел аның өчен. Синең нинди максатсың менә? Мәсәлән, шул блокларны алып бару, ниндидер бер дәрәҗәгә җитүме, үзең өченме, күңелең өченме, әллә инде күз алдында барыбер шул ук рус блогерларын тотасың микән? Каналны башлаганда гына ул минем үземнең җырлау сәләтемне саклап калу максаты белән слаган идем. Мин гитарада уйнап җырлыйм, татарча, инглизчә. Аннан соң инде күчтем шундый бераз теге татар телен популярлаштырган видеоларга инде. Әйтгәндә татар телен өйрәтү шундыйрак. Мондый фикер белән килешеп була микән? Әле киресенчә, әле кайберләре блогерларны гаепли дә безнең. Татар телен бетерәсез, матур сөйләшмисез, камил телдә аралашмыйсыз дип, Данил, ничегрәк? Юк, тел ансы башка мәсьәлә. Мин әле менә сез сораган идегез, нинди киңәшләр бар дип, әйме? Менә әгәр дә безнең караучы яшь егетләр, кызлар ниндидер блог ачып җибәрәләр икән, иң беренче аңларга кирәк, кем өчен эшлибез без? Әйме, кем өчен? Шәһәр кешесеме, ничә яшьтә, ниндирәк фикерли торган, ниндирәк байлыктамы? Бу сегментация дигән сүз бар. Менә аудитория ул сегментларга бүленгән. Менә үзеңнекен башта аңларга кирәк, аннары эшләргә. Менә сез әйттегез, 1000 ярымнан инде реклама бирүче булды. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, аның менә бу 1000 ярым дигән кешесе ниндидер бер целевая аудитория диләр аны, әйме? Менә акча түләрлек 1000 ярым. Менә мәсәлән, бары тик ил президентлары гына утыра торган 30 кешелек группа булса, анда иң кыйммәтле реклама булачак. Шулай бит, 30 кешелек бер группа, мәсәлән, гел президентлар гына утыра, кыйбат булачак. Һәм шушны тапкач, әкрен-әкрен, мәсәлән, эшлисез икән шушы аудиторияга, рекламодательләр буенча сез әйтәсез, ничегрәк. Теге принцип Парето бармы әле ул, теге 80-20 дигән, сезнең менә килгән акчагызның 80%-ын 20% оешмалар тәэмин итә.
20%-тан 80% оешмалар. Менә шушы бартерлар, суши алып киләбез, ашап карагыз дигәннәр, алар синең вакытыңны алучы вак-төяк оешмалар, шулай бит. Синең зуррак оешма берләктереп ала да, зуррак оешма, ул синнән годовое размещение алырга мөмкин ел буена. Һәм шушы реклама бирүчене көтәргә кирәк. Әгәр дә сез теге даими рәвештә матур гына, алдамыйча, нитмичә аудиторияга эшлисез, ул рекламодатель сезне үзе эзләп табачак. Зур, бай рекламодатель. Һәм менә шундый 1, 2, 3 рекламодатель, 4 рекламодатель булса, инде бик матур гына яшәтеп китәргә була. Тормышны киләргә була. Тормышны киләргә була. Әйе. Азат, менә сиңа әйтсәләр хәзер блогларыңны кайтар, актив рәвештә эшлә, шуның белән генә шөгыльлән дип, нинди суммага ризалашыр идең? Ник менә нәрсә турында сөйләшсәк инде, бу безнең Instagram турында сөйләшәбез, без stories турында, пост турында, ВКонтактеның пабликлар турында сөйләшәбез. Конкретлаштырсагыз сорауыгызны. Әгәр дә менә сезгә әйтсәләр, эшеңне ташла, күпме кирәк сиңа акча, бары тик менә блогларыңны гына алып бар дип. Шул ук Instagramда да барлык социаль челтәрләрдә дип әйтик. Беренчедән ул миңа үземә анхаклы бик кызык булмас идем дип уйлыйм. Теге бөтен эшне ташлап. Димәк, барыбер нигездә кызыксыну булырга тиештер монда акчага караганда. Минем өчен әйе. Башкалар өчен дә инде. Чөнки ачып җибәргәндә сез дә акча турында уйламагансыз. Менә мин синең фикереңне хәзер әйтәм, Илназ. Акча дигәч тә без аны блогерлар акчаны эшли алабыз, ләкин безнең аны төп максат юк. Безнең максат халык блогеры калырга име. Без рәхәтләнеп акча эшли алабыз. Мин мәсәлән үзем продажник, мин кайда гына эшләмәдем, мин үземне рәхәтләнеп сата алам. Ләкин андый максат юк. Менә беләсезме, мин әнигә дә әйтәм, кемнәр минем янда блог алып бара, менә монда мәсәлән сетевая кермәгез, син бит аннан соң калачаксың, менә шул НЛ сатучысы дип. Кал син менә сатма син аны, менә халык өчен кал. Менә безнең шундый максат. Барыбер хәйләкәр блогерлар бәя темасын читләтеп узалар. Иң күп тәкъдим иткән акча сезгә, мәсәлән, реклама өчен, шул ук сторизга кую манда, постка кую манда. Ул санны мин үзем тәкъдим иттем. Просто бирүчеләр булмады. Ничә сум ул? Так, 50 мең. Бер постка. Илназ синдә күп. Ләкин юк, гафу итегез, пост кына түгел, анда бер көн эчендә кеше белән йөрисе иде, анда серия stories. Минем мәсәлән бартер белән эшләүне карасак инде иң күп бер реклама өчен алган акча 45 мең булды. Инде мәсәлән бу бартер белән инде миңа түләделәр. Акча бирмәделәр, бартер белән миңа шул 45 меңгә хезмәт күрсәттеләр. Инде мәсәлән акча белән алуны карасак, менә быел минем 2 зур рекламам булды. Инде берсе 25 мең, берсе 15 мең. Ул зур дәрәҗәле компания. Зур дәрәҗәле компаниялардан. Бармы һәм шундыйрак куясызмы сез үзгә максат киләчәктә сездән дә менә рекламаны кыйммәт бәягә сатып алсыннар дип. Беләсезме, чын күңелдән әйткәндә, блогерлыкка килдем билгеле шәхес булыр өчен. Менә мине яратам спектакльләргә, театрларга чакырганнарын, аннан дидер ачылышларга чакыралар икән. Мин шулай йөрергә яратам. Менә бит кешене белсен иде дип. Шуңа күрә акча минем ирем эшләсен, мин менә шундый блогер булып килешәм. Минем дә төп максат шул. Менә миннән сорыйлар, син уйлыйдырыңмы менә танылып китәсең дип. Әлбәттә мин андый үземә максат куйдым, танылырга, кеше белсен дип. Ул яшен батырын түгел, былай гына нәрсәдән түгел. Уйларда бар иде ул барыбер. Димәк, татар блогерларының эшчәнлеген үстерүдә, Данил, таяның ноктасы нәрсә булырга тиеш? Мин уйлыйм, эшкерсез рәвештә эшләргә, алдап түгел, акча эшлим дип түгел, ботлар җыям дип түгел, ялган подписчиклар әйме. Әз генә булса да булсын подписчикларың, әмма алар сиңа тугры, сиңа лояль подписчиклар булсын, шулай бит. Ул очракта реклама бирүчесе дә табыла, акча бирүчесе дә. Һәм бу акчаларга үзеңнең блогыңны тагын да кызыклырак итәргә, монтаж ясарга, видеокамералар аласың киләме? Акча ул минем өчен мөмкинлек. Миңа кайчан миңа әйтәләр, мин акча өчен эшләмим дип. Ринат сүзне башлады, мин әтидән калган машинада йөрим, бөтен нәрсәм кредитта дип әйтте, ә үзе әйтә акча кирәкми ди. Алай булырга мөмкинме? Мин ышанмадым бу әйбергә. Алай дөрес түгел. Димәк, сиңа Ринат акча эшләргә кирәк. Син акча эшләсәң, син блогың 120 генә түгел, 220 мең кеше укыячак булып чыга. Ипотека белән дә бәхетле. Юк, мин акчага карыйм, мәсәлән, мөмкинлек һәм бәйсезлек итеп. Акчаң булса, позитив моментта тапшыруны төгәллибез. Димәк, элек советлар чорында әгәр дә балалар безнең космонавт булырга хыялланса, хәзер күбесе блогер хезмәтен үзләштерергә һәм өйрәнергә тели. Һәр кайсыбызның да бигрәк тә татар блогерларының татар контенты үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.